Исәнмесез? Элекке заманда һәр космонавтның исемен белә идек. Кайчан оча, кая оча? Әллә космос романтикасы беттеме, әллә ракета һәм космонавтлар күбәйде инде, бу тема сүрелде. Шулай да 21 гасырда да ракета очырту көндә булмый. Бу атнаны очырттылар менә. Союз кузгалып китеп 10 секундта үтмәде, аны яшен сукты. Хәерчегә җил каршы ди татар. Бу нәкъ шул очрак бугай. Уйлап карагыз, әллә нигә бер җыенып ракета очыртабыз, шуны да яшен суга. Миллионга берме бу, әллә миллиардка берме? Ярый әле яшен зур зыян салмаган. Ракета барасы җиренә исән-сау гына барып җиткән. В то время, как наши космические корабли бороздят просторы Вселенной. Безнең ракеталар галәмнәрне буразналап йөргән вакытта Мурманск өлкәсендә күпер урлаганнар. Кечкенә генә басма түгел, элек поездлар йөргән зур күпер. Металлоломга тапшырыр өчен. Хәзер күпер хәтле күперне эзлиләр, таба алмыйлар. Ракеталар ясый беләбез, хәтта яшен дә бәреп төшерә алмый. Тик менә металл җыючыларга каршы бер әмәл табып булмый. Нишләтәсең? Пойдем дальше. Дәүләт Думасы депутаты Геннадий Онищенко өлкән кешеләргә күбрәк физик эш белән шөгыльләнергә һәм бераз гына аш карынгарак яшәргә киңәш итте. Жить чуть-чуть впроголодь диде. Цитата төгәл булсын. Физик эш дигәненә халык бик аптырамады. Безнең пенсионерлар бар ятып тор дисәң дә көрәк күтәреп чыгып китәләр. Малаховны карарга гына аерылырга мөмкин. Ә менә впроголодь дигәненә халык битараф калмады. А вот с этого момента поподробнее. Онищенко белми әйтмәс. 17 ел илебезнең баш санитар табибы булган кеше бит ул. Инде булай да Казанга килеп киткәннән соң хатын гүбәдия пешерми башлаган иде. Гүбәдия это не мужская еда. Хәзер менә депутатыбыз гомумән аштырырга куша. Соңыннан Онищенко бик күп матбугат чараларына аңлатма бирергә мәҗбүр булды. Мин сезгә аштырырга димәдем, бераз корсакларыгызны шиңсен дидем, диде ул. Интернетта вакыт-вакыт кызыклы табышмаклар килеп чыга. Бу фотоны хәтерлисезме? Бөтен җир шарын шаулаткан иде. Берәүләр әлеге күлмәкне каралы зәңгәрле дип күрә, икенчеләр сарылы аклы дип. Ә сез ничек күрәсез? Бу атнаны тагын бер табышмак глобаль челтәрне икегә ярды. Берәүләр бу фотоны аклы-кызыллы итеп күрә, ә икенчеләр фирүзә һәм соры төстә. Ә сезгә ничек күзаллана? Мин мәсәлән зәңгәр төстә күрәм бу футболканы. Сау булыгыз. Чей туфля? Мое.